Җир шарының бар җылы теләкләрен бергә җыеп, олы бәйләм итеп бирсәк тә, сөекле кешебез өчен ул бик аз булыр, дип язганнар Зур Ширкли авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Әлфия Фәрит кызына багышланган котлау хатында. Бүген без, гаиләсе бергә җыелып, аңа ихлас теләкләребезне сезнең тапшыру аркылы җиткерергә телибез, дип язганнар яраткан тормыш иптәше Кәбир, кызы Мәрьям, кияве Радик, уллары Али, Камил, оныклары Алиюшка, Азалька һәм Амирчик. Сөекле хатынымны очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Ул шул кадәр күбәләктәй матур очып җиңел шаiri иде. Аның йөрешенә, көлешенә, тавышына гашыйк булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Шул көннән алып, гаилә тудыру хыялы белән янып яшәдем. Әлфиямның авыл җире баласы булу сәбәпле бар эштә хәленнән килгәне билгеле иде. Ул гаиләсендә дә, эшендә дә пөхтәлек, уңганлык күрсәтте. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир-ат артында акыллы хатын кыстыра диләр. Минем уңышларым артында да син иң тәүфыйклы, иң акыллы, яраткан шәшкәм торасың. Мин беләм, күп үрләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик яратам, җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкән, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле әниебез, без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Үсеп җиткәч тә, без йөзеңә кызыллык китермәдек, сине гел шатландырып торырга тырышабыз. Иң гүзәл безнең әнкәебез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең? Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап ала да чәчләрдән юк була борчулары. Әнкәебез, котлы булсын, матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән шушы котлау бәйләмен. Кадерле Әлфия Фәритовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Bilsәм иде әнкәй уйларың, кояш балкыган
Кuşlar сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сулы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Шиклә бүтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәгәйсең рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Шиклә бүтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт.